1804 ел Казанда университет ачыла. Фәнни мәктәпләре, җәмгыятьләре, галимнәренең даны дөнья күләм танылу таба. 1917 елга кадәр Россия Фәннәр академиясе составында Казаннан 19 академик һәм 4 шәрәфле әгъза саналган. Безнең шәһәр Мәскәү һәм Петербургтан кала Россиянең 3нче фәннәр үзәге исәпләнгән. Ә инде 1920 еллар азагында республика үз фәннәр академиясен төзүгә ныклабрак керешә. Татарны өйрәнү фәнни җәмгыяте төзелә. 1931 елда җәмгыять үзенең эшен туктата. Академия мәктәпләренең традицияләрен 20нче гасыр галимнәре лаеклы дәвам итәләр. Ә инде 1991 елда Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенә нигез салына. Бүген аның составында 40 хакыйкый әгъза, 80 мөхбир әгъза, 30 шәрәфле һәм чит илдән 14 әгъза исәпләнә. Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең эшчәнлеге республикада гуманитар, табигать һәм техник фәннәрне үстерүгә юнәлтелгән. Бүген аның структурасына 7 фәнни тикшеренү институты һәм 2 фәнни үзәк керә. Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү Галимҗан Ибраһимов исемендәге тел, әдәбият һәм сәнгать институтларына без бүген аерым тукталырбыз. Безнең институт Галимҗан Ибраһимов исемендәге тел, әдәбият, сәнгать институты дип атала бит инде. Ул инде Татарстанда гуманитар юнәлештәге академик оешмаларның иң олы тарихлысы. Узган ел безнең 19 елда институтның 80 еллыгы булып узды. Институт һәр юнәлешне нәтиҗәле алып бара. Быел 8 томлык татар әдәбияты тарихы тулысынча нәшер ителәчәк. Галимҗан Ибраһимовның 15 томлыгын бастыру төгәлләнергә тора. Тел юнәлеше буенча да зур проектлар башкарыла. Республикабыздагы татар телендәге бердән-бер фәнни журналны да әлеге институт чыгара. Менә монда без күрәбез тагын сүзлекләр. Бу сүзлекләр инде шулай ук планлы рәвештә баралар. Кагаз варианты белән янәшә безнең электрон вариантлары да үзебезнең сайтка куелып бара. Шушы аерым тәрзә бар, тадзет дип атала. Менә шунда басабыз икән, безнең 40-ка якын сүзлек бер кнопкага басуга барлык сүзлекләр дә чыга. Сез менә күрәсез монда дәреслекләр 16нчы елдан безнең институтта инде академик фундаменталь хезмәтләре белән шөгыльләнсәк тә Milli мәгариф бүлеге ачуны кирәк дип тапты. Менә бу китаплар әлегә 1-4 класска караган өр-яңа туган тел китаплары, татар теле китаплары мәктәпләргә инде барып җитте дә. Быел без калган классларга да дәреслекләрне эшләп тапшырырга әзерләнәбез. Бүген без институтның язма һәм музыкаль мирас үзәге эшчәнлегенә аерым тукталырга булдык. Әлеге үзәк татар халкының рухи мирасын, бурынгы китаплар, кулъязмалар, газет, журналлар, галимнәрнең шәхси фондларын туплау, саклау, аларны фәнни әйләнешкә кертү белән шөгыльләнә. Теләгән кеше, кызыксынган кеше әлеге материаллардан бернинди шикләүләрсез файдалана ала. Кирәк икән онлайн укый, кирәк булган чиракта аны йөкләтеп алырга мөмкин. Гарәп, фарсы, Азәрбайҗан телендә чыккан басма китаплар коллекциясе, сирәк китаплары гарәп язылу татар матбугаты. Барысы цифрлы форматка күчерелеп сайтка куелган. Порталның икенче бер өлеше татар эпиграфик һәйкәлләре белән таныштыра. Әлбәттә, буларның барысы да әлеге телләрне камил белгән кешеләргә зур табыш, ә белмәүчеләр өчен шулай ук чыгу юлы бар. Аерым бер эш алып барыла. Ул да булса 20нче гасыр башында чыккан татар матбагатының аерым бер сәхифәләрен биредә бүгенге татар теленә күчереп, аларны укучыларга тәкъдим итү. Шушы проект кысаларында безнең эшләнде электрон бер программа. Ул да булса гарәп язулы текстларны бүгенге гамәлдәге язуга күчерә торган программа. Әле бу юнәлештә эш бара, киләчәктә әлеге программа аша һәр кеше үзе теләгән теләсә кайсы әсәрне бүгенге язуга күчереп укый алу мөмкинлегенә ия булачак дигән гамәдәшебез. Камиллеккә шикләр юк. Ә без юлыбызны дәвам итик. Чиратта татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты. Безнең институт инде ширек гасыр дәвамында үзенең эшен, фәнни эшен алып бара. Һәм аның беренче иң әһәмиятле максаты, башыннан куелган максаты ул күп томлы татар энциклопедиясын булдыру. Һәм менә бу зур бурычны без ниһаять үтәп битердек. Без 6 томлы энциклопедияны бастырып чыгардык.
6 том рус телендә, 6 том татар телендә, ләкин татарча аның бераз дәвамы булачак, ул менә нәкъ быел. Институтның эше татар энциклопедиясын туплау, бастыру белән генә шикләнми. 60-ка якын фәнни хезмәткәр 5 фәнни юнәлештә эшли. Ул энциклопедия, төбәкне өйрәнү, фән, татар диаспорасы, җирле тарих һәм әдәбият. Безнең соңгы басмаларыбыз белән таныштырып узасым килә. Мәсәлән, менә берничә ел, 1-2 ел элек басылып чыкты менә шундый энциклопедия, ул Татарстанның табигатына багышланган матур, бик матур басма. Һәм менә хәзерге көндә бу китапның татарчасы да әзер. Бик хәзерге вакытта актуаль проектларның берсе, ул менә торак пунктларына багышланган энциклопедия, ул 3 томнан торачак. Без менә хәзерге көннәрдә, соңгы айларда актив рәвештә районнарга йөрибез. Бу беренче том. Беренче томга әлегә А һәм Б хәрефләренә башланган районнар торак пунктлары кертелгән, ул 14 район. Шулай ук Татарстанның 100 еллыгына багышланган басмаларда шактый әле нәшер ителәсе хезмәтләр дә бар. Россия төбәкләрендә яшәүче татарлар, татар торак пунктларына багышланган энциклопедия хезмәтләр бастырылган. Бүген дә эш дәвамлы. Без менә соңгы берничә ел эчендә башлап җибәрдек шундый тагын бер зур проектны, ул татар энциклопедиясе онлайн. Безнең тамашачыларыбыз ул проектны һичшиксез интернетта таба алалар. Ул tatarika.org адресы буенча урнаштырылган. Безнең барлык басмаларыбыз анда PDF форматта да бирелгән. Димәк, без андагы менә хәзерге менә мин күрсәткән басмаларны без барсын да таба алабыз. Яңалыкка омтылу, заман белән бергә бару — бу фән дөньясының төп таләбе. Әле күптән түгел Татар энциклопедиясе институты шәхесләребезгә багышланган 5-6 минутлык роликлар эшли башлаган. Фәлик Сайдашев 1900 елның 3 декабрендә Казанда туа. 2021 елда фән һәм технологиялар елында да корган планнарыбызны тормышка ашырырга язсын диялар. Гүлия Садыйкова, Татарлар, Казан.